Hayırlı gün, isəmisiz hörmətli kollegalar. Todar informat buğat üzərində biz bugün 6 noyabr günü Qozanның Бауын урамында узачак акция турында сөйләшәбез. Ул Татарстан Республикасы Конституциясына 25 еллык уңайнан оештырыла. Бездә бүген Тәбрис Яруллин, Бөтен дөнья Татар конгрессы рәисе урынбасары, Бөтен дөнья Татар яшьләре форумы рәисе һәм аның Бөтен дөнья Татар яшьләре форумы рәисе урынбасары Айрат Фәйзрахманов Тәбриснең урынбасары. Тәбрис, беренче сорау сезгә булыр. Бу акция нидән гыйбарәт булачак? Аның форматы нинди, программасы, рәхим итегез. 6 ноябрь Татарстан Конституциясының 25 еллыгы. Шуңа күрә без сәгать 3-тә безнең инде шундый бер күнеккән урын бар. Ул Бауман башында, сәгать янында җыелырга булдык. Менә шундый чара. Һәм аның программасы нинди булачак? Безнең менә мин татарча сөйләшәмдә булган кешеләр үзенә бик җиңел күзаллаячак бу чараны. Без уйладык инде шундый яшьләр өчен. Нинди булырга мөмкин бу чара? Аны алып баручылары, артистлары булачак. Бу ишракта без гадәттә бит инде альтернатив татар музыкасын шундый алга сөрәбез. Монда татар эстрадасының да җырчылары теләк белдерде катнашырга. Әле менә соңгы сөйләшүләр алып барабыз. Аларның теләк белдерүчеләр исемлеге зур. Шуңа күрә менә аз гына сер итеп тотабыз. Тиздән билгеле булып бетерер, тәгаенләп бетерербез. Һәм бу сәхнәдә димәк шундый альтернатив музыка һәм татар эстрадасы музыкасы күрешәчәк. Һәм инде без аны башлыйбыз сәгать 3-тә. Бу әле ноябрь аенда без бер тапкырда әле чара уздырган юк иде. Шундый урам чарасы. Ләкин икенче яктан уйладык, нигә менә салкын булса да, хәзер бит инде ничектер менә яшьләргә карасак, Конституция, Татарстан Конституциясе, аларның маддәләре һәм башка шундый әйберләрне сорашсан, бөтенләй белми кебек. Шулай бит инде менә хәзер шуңа күрә без уйладык, менә гадәттә без шундый популяштыру чараларында ничектер яхшы килеп чыга безнең шундый чаралар, популяштыру чаралары. Бу ишракта да без уйладык, менә шушы пробелны, менә шушы җитешсезлекне шушы акция белән ничектер тулыландырырга. Димәк, сәхнәдән шул Конституция турында, аның төп принциплары турында һәм башка менә шушы Татарстан Конституциясе белән бәйле информациялар, бәйгеләр килүчеләр арасында. Менә алар барсы да шушы көнне булачак. Тәбрис, гадәттә инде сез матбугат конференциясына килгәч, без Татарстанда 2 дәүләт теле икәнен белеп, 2 дәүләт телендә дә сөйли идек, чөнки безне онлайнда караучы журналистлар күп бүген. Рәхим итеп, кыскача гына булса да мәгълүмат бирегез әле рус телендә дә. Кыска түгел, тулы итеп бирәм. 6 ноября мы проводим День Конституции Татарстана. Как известно, ему 25 лет. И вот как-то в последнее время, да даже не в последнее время, насколько сколько себя помню, вот если у молодежи спросить про Конституцию, про статьи Конституции Татарстана, да, что они об этом знают, мне кажется, не так много молодежи среди нас, да, у которых есть какие-то об этом знания, да, какие-то сведения. Поэтому мы решили, вот у нас хорошо получаются такие мероприятия, которые популяризируют. К нему относится, например, Мин татарча сөйләшәм, я говорю по-татарски, да, в апреле мы его уже более 10 лет проводим. И мы подумали, что в таком же формате, почему бы нам не сделать мероприятие, посвященное Дню Конституции Татарстана. Что там будет, да, по программе? Там будут выступать артисты. Мы обычно, так скажем, может, продвигаем артистов татарской альтернативной музыки. Но в этот раз желающих очень много, кто хочет выступить на сцене. Поэтому мы решили, что будут выступать артисты татарской эстрады и татарской альтернативной музыки. Наверное, это впервые, когда они встретятся на одной сцене. Ну и мы никогда не делали мероприятие в ноябре. Сразу предупреждаем, что будет холодно.
Но, несмотря на это, я думаю, что очень много людей придут, потому что вот пару дней мы информацию выложили в социальные сети, очень много откликов, и мне кажется, что именно такой формат, именно в таком формате и надо для молодежи должна рассказывать самой себе, да, или молодежи, вот именно в таком формате должна говорить о Конституции и о других важных вещах, на котором строится наша республика, на котором стоит наша республика. Рахмет. Ойрат, сізге де сұрау. Татар кішісі, Татарстанда яшәүче кіші бұл урам чарасына не үшін келерге тиеш? Мен башта бір сөзім бар еді. Менә бұл күптәнге хыял шыннан дегенде, менә Конституция бізге 20 ел булганда да біз уйлаган идек, ничегрәк аны шәп була, ничек Конституцияны актуальләштереп була. Былтыр біз эшләгән лекторий шуңа багышланган һәм ниһаять менә быел теге зур чара итеп эшләргә булдык. Бу яшьләрдән дә инде без менә буын инде 30-га җиткән буын, яшьрәк буын, мәсәлән, арабызда Гүзәлия утыра. Ул алар күптәннән көтелгән бер формат, кизгин ниндидер формат. Һәм Татарстан Конституциясе бәйрәме һәм менә бу ниндидер яшьләрчә кызыклы кизге формат. Алар менә монда тоташа. Һәм ниһаять татар эстрадасы һәм альтернатив музыкасы да бергә монда очраша. Андый чаралар әле Булганы юк иде. Булганы юктыр. Кая эстрада белән альтернатив музыка очраша. Еш очракта ниндидер бәхәс ул яклардан бара. Инде аның асылына килгәндә, мин рус телендә әйтәм, инде бу ниндидер переосмысление Конституции, наших конституционных прав. И очень часто приходится слышать, что какой-то негатив, да, в отношении Конституции, а зачем она нам нужна, безгә нәрсә Конституция кирәк, хукуклар алар якланмый ничектер. Шундый тискәре дип караш түгел, ниндидер теге кулларны төшердек тә, менә без шулай белән яшибез. Кирәкме ул безгә Конституция, кирәкмиме? Бу инде безнең Конституция безне белүгә бер өндәү булып тора, хукукларны белүгә бер өндәү булып тора. Инде аңлыйбыз, телләр вазгыяты да безнең Казаныбызда, Татарстаныбызда кискенләште. Менә бу киңкерлекне булдырмас өчен мондый позитив чаралар да бик кирәк дип уйлыйм. Безнең ике дәүләт теле турында да без һәр вакыт кешеләргә җиткерәбез һәм монда да бу нидер шундый инде бер асыл мәгънәсе шулай була. Һәм инде теге соңгы арада сәясәт безнең ничектер кирип тора һәр вакыт, һәр даим кеше тормышына. Һәм миңа калса Конституция, федерализм принциплары, дәүләтчелек, Татарстан дәүләтчелеге, алар һәр вакыт актуаль булып тора һәм аны ничектер яңача күрсәтеп тору ул мөһим булып тора. Һәм без чакырабыз бары тик татар кешеләрен генә чакырмыйбыз, без бөтен Татарстан халкын моңа чакырабыз. Аеруча без чакырдык, аерым чакырдык, анда рус оешмаларыннан кешеләрне, чуваш оешмаларыннан, удмурт оешмаларыннан, халыклар дуслыгы йорты вәкилләрен дә чакырдык. Чөнки Татарстан безнең бердәм йортыбыз. Һәм Конституция ул татар халкы өчен дә бик әһәмиятле документ, башка милләт вәкилләре өчен дә бик әһәмиятле документ булып тора. Алсы гафу, ярыймы менә кабатлы әйтеп әле ни рус телендә генә айрат син әйткән сүз нәйме. Вот еще очень важно, что мы хоть вот у нас афиша здесь на татарском языке, у нас есть еще и русский вариант. Мы, естественно, как форум татарской молодежи делаем обычно татарские мероприятия, но всегда открыты для людей всех национальностей, потому что все-таки, когда мы говорим о Конституции, есть статьи, да, которые
который регулирует, правильно сказать, да, провозглашает, да, вот межнациональные наши отношения, да, регулирует и так далее. И Конституция, она всегда общая для любого жителя Татарстана, основополагающий документ. Поэтому мы пригласили и представителей Дома дружбы народов, и чувашские организации, и русские организации пригласили, чтобы это был наш общий праздник. Иногда такое бывает, что вот дружба народов, она как-то формально, да, объявляется. Вот этот год так сложилось, что у нас появилось реальное сотрудничество, в частности с русскими организациями. Мы приходим на их праздники, мы даже помогали им в организации их праздников, там в июне месяце было. Сейчас мы зовем их на свое мероприятие. Вот такой какой-то реальная, на самом деле, дружба, взаимодействие, оно появляется. Они вот просто слова, дружба, там, межнациональное согласие, оно вот здесь в реальности на личных контактах уже развивается. Вот, ну, я думаю, вы их увидите, этих людей, по возможности они будут присутствовать. Вот. Еще раз повторюсь, вот даже сама вот эта картинка, которую вы видите, Татарстан Конституции Егерме Биш, это такая попытка по-молодежному переосмыслить наши государственные символы, наш основной закон, да. Я думаю, это уже вот такой первый интересный шаг. И люди очень хорошо среагировали на эту картинку, пошли перепосты, да, там в соцсетях, пошли перепосты видео, да, там просмотров уже много, хотя мы буквально недавно это запустили, да, вот. Поэтому уже есть небольшой шаг. Рахмет, коллегалар, сұрауларыңыз. Рахмет етіңіз. Мүмкін Сүйенбике журналы. Сүйенбике журналы. Бұл шара рұқсат алынған шарадыр енді, мында келген бір келушілерде қорқыныш янамыдыр. Біздің халықшыл қадірлер не? Мен аңлатып кетейім әлі, бұл нендейдір ликбеста болыр әлі. Бүтін шараға да рұқсат білән, бүтін шараны да рұқсат білән генә эшләргә кирәк түгел. Ул беренче әйбер. Теге, мәсәлән, нәрсәле, сулый микән, юк микән, моңа да рөхсәт алый микән дигән әйбер булырга тиеш түгел. Безнең бу Конституциядә булар барсы да язылган, укыгыз. Һәм икенчесе, митингларга рөхсәт ансы да уведомление бит әле. Ул уведомление белән шәһәр килешергә мөмкин, килешмәскә мөмкин, башка чара узырга мөмкин. Ул шундый процесс. Бу урам чарасы, ләкин бу мәдәни чара. Мәдәни чара турында без бүтән дәүләт органнарына хәбәр иттек. Алар безгә бу эштә ярдәм итәләр. Инде беләсез, инде Конституция буенча ул теге халык үзе генә түгел, ул дәүләт органнары өчен дә беренче чиратта шулай бит төп закон. Шуңа күрә безнең бу уртак эш, дәүләт органнары белән без партнер рәвешендә эшлибез, эш итәбез. Алар безгә бер кайчанда урам чаралары уздырганда, мин татарча сөйләшәм уздырдык, печән базары уздырдык, лекториялар уздырдык, хәтта ифтар да оештырган бар паркта. Һәр вакытта да алар безгә яшел төс биреп тордылар һәм ярдәм иттеләр. Шуңа күрә монсында да шулай булды, шулай әзерләнеп килә. Һәр вакытта да без алар белән элемтәдә. Һәм инде бүген Татмедиада матбугат конференциясе үткәрү шуңайдан бу шуның дәлиле дә. Тагын сорауларыгыз булса, рәхмәт итегез. Ну, Алсу, можно на русском тоже скажу? Вот вопрос был по поводу разрешения. Хотел сказать, что, во-первых, не разрешение, а уведомление. Всегда, когда проводишь уличные мероприятия, надо уведомлять исполком города Казани. В нашем случае это не митинг, то есть это не политические мероприятия, это культурно-массовые мероприятия. И всегда, когда мы такие мероприятия проводим, что Синой базар, фестиваль у нас, дизайн-маркет есть, что Мин татарча сешем, я говорю по-татарски, разные лектории, даже ифтары проводили, да, в парках. Нам был всегда зеленый свет, всегда помогали государственные органы, как наши партнеры. И в этом случае также мы с ними вместе согласованно и вместе работаем, потому что Конституция, она не только для народа, для жителей, да, и для государственных органов, он для всех.
И праздник тоже для всех. Это основной закон Республики Татарстан, общий документ, так скажем, для всех, да? Поэтому какое-то противоречие, да, здесь, я думаю, просто нелогично. Сұрауларыңыз бар ма? Башка милләт вәкилләре алар нинди сыйфатта катнашалар? Алар сәхнәдә чыгыш ясаячаклармы? Я булмаса кунак булып кына чакырылганнар. Кунак буларак та һәм сәхнәгә дә чакырылган алар. Хәзер менә программа барлана, әйтәбез менә теге список зур һәм ул хәзер төгәлләнә. Әйе, бу ишракта алар катнашучы булачак һәм кунак булып килүче дә булачак. Рәхим итегез, Рөстәм. Минем гаиләләрегез сезне ничек кабул итә? Менә чөнки бит инде бу мәсьәләдә сезгә бик күп шундый негатив ява димез, инде сез бөтен авырлыкны үз өстегезгә алдыгыз. Рәхмәт, сокланабыз. Менә җаваплылык алучылар бик сирәк. Хәтта ки башка яшьләр оешмалары да бар, алар ул кадәр алмады кебек, сез бөтенесен алдыгыз. Гаиләгез нәрсә ди? Ничек сезне алар менә бу чарада да нәрсә әйтмиме, ник улым, кызым яки идем бу кадәр йөрисең, барыр бит инде хәл итәләр, өстән Мәскәү хәл итә дигән шундый фикерләр әйтмиләрме? Һәм икенче сорау. Әйтәме сиңа хат. Булган инде. Икенче сорау. Эстрада үзе тәкъдим иттеме, сез тәкъдим иттегезме катнашырга бу 6 ноябрьдә җырчылар? Ну, син хатын турында алайса Айрат, ә мин эстрада турында. Чөнки минем хатын күнеккән инде. Минеке дә күнеккән, дуслар әлбәттә ничектер куллары төшерелгән теге Татарстан, татар теле буенча. Әмма менә мондый чаралар миңа калса ул ничектер илһамландырырга тиеш. Илһамландырырга тиеш. Һәм киеренкелекне ничектер. Ну, мин негатив алдык дип бик килешеп бетмим Рөстәм белән, чөнки ничектер син безнең өчен җавап бирдең, име? Сиңа читтән шулай тыйла булып чыкты, име? Җавап бирәсез бит, матбугат чараларында без күп мөрәҗәгать иттек. Белгечләр хәтта ки менә җавап алырлык, менә шул эстрада вәкиле Зөлфәт тә әйтте, кая безнең депутатлар менә кая барырга тиешбез, нәрсә эшләргә тиешбез дигәнне аңлатып, сез генә аңлатучылар булдыгыз баштарак. Рәхмәт. Син безнең тарафдар булгансың инде, Рөстәм, шуңа ул ярый. Аңлашылды. Минемчә, мин үлем безнең фикердәшләр күп. Менә хәзерге ниндидер анда киеренкелек ул барбер бетәчәк, басылачак, үз урынына бөтенесе басачак. Минемчә, безгә бик мөһим шундый позитив идеялар белән безне алга таба алып бара торган, шундый безне илһамландыра торган идеялар бирергә тиеш без җәмгыятькә. Шул гына безне менә шундый ничектер ябылып яшәүдән коткарачак. Әгәр дә киләчәктә шундый позитив сценарийлар юк икән, кеше үзенең үткәнендә казынып тәмам шунда батып бетә. Мин уйлыйм, безнең хайран гына көч бар, безнең милләттә һәм гомумән Татарстан халкында, мин монда теге татарлар гына түгел, башка милләтләрдә. Мин уйлыйм, Татарстан халкы буларак безнең көч күп, Аллага шөкер. Шуңа күрә без шулай ук ниндидер киләчәккә уртак позитив сценарийларны булдыра алабыз. Менә минем фикер шундый. Хатынга килгәндә инде теге Рөстәм, син безнең тарафдарга әйләнгәч, алар әйләнә дә әйләнә инде. Там мөмкин булса бер сүзем, менә эстрада җырчы Айрат Гафури әйтеп бетерим. Үзләрдә теләк белдерүчеләр булды, без чакыручылар да булды. Ул гадәттә безнең фестивальләрдә гел шулай була. Гел теге мин телим дип күп кешеләр чыга. Гадәттә ниндидер базасын инде без үзебез оештыручылар бергә утырып туплыйбыз. Менә Ями Music белән без хезмәттәшлек итәбез, Ильяс белән башта утырып бергәләп артистлар исемлеген төзедек. Шуннан соң инде тәкъдим иттек киң җәмәгатьчелеккә түгел инде артистлар берләшмәсенә тәкъдим иттек. Менә кем чыгыш ясыйсы килә, рәхим итегез, хәбәр итегез дип. Менә ул ике яклы булды шулай. Программаның бер кичкенә генә өлешен ачып куйым инде, ачыклап куйым. Безнең менә бу картинка бар, һәм менә без уйлыйбыз, планлаштырабыз, шулай менә бу картинка белән бергәлектә гимн текстын булдырырга, шундый кичкенә генә бер
булыр қағаз, ну шундай. Қағаз кисәгендә. Қағаз кисәгендә біз Алла бирсә бәлки гимн бергә бер җырларбыз, чөнки күбез әле, хәтта мин дә әле кызганыч әле гимн текстларын белмибез. Аны белергә, бу сүзләрне таратырга дип кирәк дип уйлыйм. Ул күптән түгел генә ничектер күренә башлады ул сүзләр. Кеше әле анарга ияләшергә тиеш. Һәм менә бу чара аркылы да без аны эшлибез. Һәм менә инде ничектер социаль челтәрләрдә китте шундый халык иҗатымы дим. Менә һәрберсе үзенчә менә бу чараны аңлый. То есть смысл еще только формируется вокруг этого мероприятия. Какое-то народное творчество пошло в социальных сетях относительно этого мероприятия. Каждый трактует по-своему. Мы свою трактовку изложили, да, что это вот 25 лет, это важная дата для нас, что мы должны помнить о своих правах, что не только помнить, но и актуализировать эти права, распространять какие-то такие правовые знания, да, относительно этого. А вот если там в социальных сетях увидите там призывы, что давайте поборемся за то и за другое, да, это вот понимание людей и собственная интерпретация вот этого мероприятия. Но это тоже, я думаю, хорошо. Каждый волен интерпретировать это мероприятие по-своему. Рахмет, тагын сораулар бар? Данил, рәхим итегез. Менә телләрне яклау буенча сөйләшкәндә, иң беренче чиратта Татарстан конституциясына сылтама ясыйбыз бит инде, шулай бит. Һәм шундый фикер бар. Менә күбрәк сылтама ясаган сайын, хәзер инде Татарстан конституциясына һөҗүм башланырга мөмкин дигән, конституциясыз да калмасбызмы дигән сүзләр дә ишетелгән бар. Юрама. Юрамаска иде. Менә сез 25 ел конституцияга матур итеп ясагансыз баннерны, әйме? Зур бәйрәм булса да, Татарстан күләмендә бәйрәм ителмәде бит. Менә түрәләр җыелдылар бер бинада гына. Урамда да юк, телевидениедә да юк, матбугат чарасында да бәйрәм рухы юк. Бу менә шуның белән бәйле түгел микән? Менә Татарстан конституциясе булуына артык игътибар итмәскә тырыштырмыйлармы безне? Һәм менә бу сезнең концепцияга туры килми түгелме? Беренчедән, менә бу бәйрәм рухына бер өстәл була инде. Теге түрәләр җыелды. Аларның форматлары әлбәттә кирәкле, ә без өченче, бу өченче чара бу халык өчен. Теге күбрәк галимнәр, түрәләр арасында булган. Ә бу ачык һәм миңа калса, мне кажется, что это восполнение вот того пробела, который мы видим ежегодно, что вот Конституция говорим, есть праздничный день, но нет какого-то широкого такого народного мероприятия. Я думаю, что мы восполняем этот пробел. И сіз сұраған сұрау енді бітмеймін біздің конституциябыз, бітмеймін біздің тілдер статусы. Россия күләм якланган әйбер. Республика һәм конституция телләр турында норма бетсә, ул безнең Россиянең нигезләре дә бетә дигән сүз, чөнки телләрнең республикаларның дәүләт булулары, Россия эчендәге республикаларның дәүләт булулары, республика телләре булу, ул конституция нигезләре булып тора. Аны бетерү өчен айрым бер референдум кирәк, айрым белмим нидер зур үзгәрешләр илебездә кирәк, һәм булгач кына андый үзгәрешләр мөмкин. Ягъни Татарстан конституциясының турында күп сөйләгән сайын аңа куркыныч янамый бетүенә, шулай бит? Халыкка гына җиткерергә кирәк, Татарстан ул дәүләт, ул конституция, Россия конституцияда ул шулай язылган, безнең конституциядә ул шулай язылган. Бу конституциянең нигезләре һәм иҗтимагый сәяси тормышның нигезләре булып тора. Аны үзгәртү ул илебезне яңадан кыру дигән, яңадан кырып җибәрү дигән сүз. Я думаю, что никто там Российской Федерации
в Республике Татарстан не настроен, чтобы менять основу конституционного строя в стране. Мы только должны просто актуализировать, доносить до людей, что это есть основа нашей жизни, общественно-политической жизни. Tamam, bir sorunu berip uzun indi. Mine internette bit indi şu til meselesi bilen beyle bir kızgan şak hazır ima. Hem bir köp diyaloglar tege milli araga da kirip, milli ara nizaklarga da kirip kite. Aşıktan aşık şovinistik postlarda görgen bar şulay bit. Korkmaysızmı mine sizning şarada nidir provokatsiyalar bolur dep? Biz yuqagına bit indi 11 yıl uram şaralары уздырмыйбыз. Bizning Менә интернеттан ничек булса да, мин мәсәлән безнең үзебезнең халыкка ышанам. Ул кирәк чакта туктап, уйлап, аңлап, эш итәсен һәм беләсезме, менә интернетта күп язышалар. Ләкин мәсәлән аларны чиста кырга алып чыксан, барыбер менә адекват, дөньяга ачык итеп карый торган кешеләр, бер-берсенә хөрмәт белән карый торган кешеләр, алар абсолют күпчелек булачак. Шуңа күрә мин иманым камил, без ышанып кына калмыйбыз, әле 50 волонтер да җыябыз моның өчен. Һәм менә ышанып калам, ул бик матур үзе чагына. Гадәттәгечә, мәсәлән, Татарстан байрагы төшкән тасмалар тарату, сәхнәне карау, артистлар вакытында сәхнәгә чыксын дип карау, һәм башка мәсәлән анда төрле бәйгеләр уздырганда бүләкләр тапшыру, тәртип саклауда аларның өстенә менә анда әлбәттә теге полиция, шәһәр ничек аталган управление внутренних дел, эчке эшләр идарәсе инде әлбәттә алар һәр вакытта да мондый массов күп кеше килә торган чараларга ярдәм итәләр. Аларга безнең волонтерлар да ярдәм итәчәк, карарга, нитәргә, кешеләр үзләрен ничек әйтим, безопасностьта хис итер өчен инде. Инде теге шовинистлар дигәндә мен бик зур рәхмәт белдерәсе килә матбугат чараларына. Алар бу нидер радикаль әйберләрне күреп, шул ук вакытта нидер реакция бар. Һәм менә бу реакция кешеләр, менә шундый кешеләрнең ничектер тынып калуларына бер тәргиш булды. Анарсын күрәбез, мин ишеттем инде менә икенче яктан теге оппонент якларыннан без ничектер тынып каларга тиеш. Андый сүзләр ишетелергә тиеш түгел. Һәм теге татар теленә каршы булган кешеләр белән әзрәк элемтә бар, чыннан дигәндә. Һәм мин үз ягымнан әйткәнем бар, сез әзрәк кешеләрне тыегыз, һәм менә мондый әйберләр алар радикальләшүгә генә тәргиш була. Бу сезгә дә, безгә дә кирәкми торган әйбер. Әзрәк Аллаһка шөкер тынып калды менә мондый ямсыз сүзләр. Микрофонга. Бизнес онлайнда очрашканнан башка тагын очрашканыгыз, сөйләшкәнегез бармы? Әйе, бар, хәтта ничектер шуннан соң, шул түгәрәк истәлдән соң шалтыратып, әйдәгез ничектер нидер компромисска кирәк дигән сүзләр дә ишетелде. Белмим, бу бар тик сүз генә инде компромисс. Ниндирәк форма, әйе, без читкә китеп бетерәбез. Төп тема инде шул конституция кенә. Инде алар да китсәләр бу чарага, без алар өчен ачык, чыннан дигәндә, алар да үзләренең чараларына чакырдылар, без аларны үзебезнең чарага чакырдык. Бу төп закон алар өчен дә төп закон булып тора. Демәк, тагын бер тапкыр кабатлыйк, Тәбриз. 6 ноябрь көнне сәгать 3-тә без кайда очрашабыз? Сәгать янында Бауман урамында, сәгать янында. Гадәттәгечә. Матбугат конференциясын төгәллибез. Шушының белән рәхмәт килүегез өчен, сезгә уңышлар һәм 6 ноябрь көнне очрашканга кадәр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Ярый, рәхмәт, туктат.